Алейкум, исәнмесез, хөрмәтле милләттәшләр. Мин беренчедән бүләктән башланырга телим, чөнки, бәлки сез беләсез, уже ун ел буе бар проекты Сүзлек Ислам Российской Федерации һәм былтыр гына чыккан Сүзлек Ислам в Татарстане дигән. Шушы сүзлектә Йолдыз мәдрәсә, ой, гафу итәм, Акмәчет мәдрәсә турында мәкалә бар һәм Рафик хәзрәт Миниахметов һәм Рустем хәзрәт Шәйхевалиев аеры мәкаләләр бар һәм Акмәчет мәдрәсә турында мәкаләне Рустем хәзрәт үзе язган. Рәхмәт. Һәм мин соңра нотыгыма күчерәм. Нәрсә әйтәсе килә? Без бик яхшы аңлыйбыз, татар бу сүз бу олы мәгънә ия һәм бу ел бер ел элек президент Путин бик мәгънәле бүләк бирде Татарстанның беренче президенты Шәймиевка, Тартария Магна дигән картасы. Зур җирләр, миллион километр квадратный. Но әмма ләкин бер сорау туа, сез шушы Зур җирләрене хуҗалар була аласызмы? Сез шушы зур җирләрене үзен йогынтысы бирә аласызмы? Һәм нәрсә әйтесе килә, вот безнең олуг ханларыгыз беткән, татар ханлыкларыбыз. Уналтынчы гасыр Казан ханлыгы, Әстерхан ханлыгы, там Себер ханлыгының бетерү һәм, без беләбез, соңгы ханлыгыбыз, Кырым ханлыгы, 1783 нче ел. Һәм нәкъ ул шушы вакытта, алты ел, биш ел соңра, 1788 нче елда әби патша Екатерина Икенче Мәхкамәи Шурия Оренбурджия, русчада Оренбургское магометанское духовное собрание, аның чын переводы, без беләсез, Оренбургский шариатский суд дигән оешманы оештырды. Әмма ләкин шушы ук елында язылган Әби патшаның указларында татарский язык һәм татарские муллы, татар документларда әле юк. Меллалар булгарлар турында әйткән, Татар, ну татар, так сказать, служилые татары без беләбез, но служилые татары, так сказать, татар алпавытлар, татар феодаллар, татар тарханнары, ну шушы сословие беткән унсигезенче гасырда. Идел буе почма, Идел буенда әз-мәз калган, конечно, так сказать, без әйтәбез, так сказать, Урал һәм Чулман арасында әз-мәз калган. Һәм һәм икенче әйбер булган, шушы зур җирләрене татар меллалары үзенең структураларыны җиткерә аламы? Җиткерделәр. Күпме мичет, күпме мәдрәсә, күпме имамнар. Өч ел буе 1800 имамнарга Указны биргәннәр. Карагыз, нинди зур җирләргә нинди күп халык. Но икенче, так сказать, шушы периодны без хезмәттәшлек периодны, так сказать, аның исеме бар. Но әмма ләкин без бик яхшы беләбез, без укыган идек, берничә кеше укыткан иде Гегель турында. Ә Гегель ничек яза? Бездә бар тарихи А халыклар, бездә бар тарихсиз, тарихсыз халыклар, күчмә халыклар, төрки халыклар. Һәм шушы күчмә халыклар бу тарихи халыклар өчен тирес. А һәм это бу башы, Гитлерны бик яхшы беләсез. Ул шушы халыкларның вәкилләрне ничек дип атаган? Унтерменш, кеше түгел, унтер. Өс да, ас, так сказать, аста тора. Һәм шуның өчен шушы теория әз-мәз Русиядә таркала башлаган. Һәм элекке вакытта, так сказать, Карамзин язган, да Алтын Урда булган зур дәүләт, Москва своим величием обязана ханам. А нәкъ, так сказать, унтугызынчы гасырның уртасында без шундый ук сурәтне, вот хәзер бара көн саен Золотая Орда сериалы, без вәхши яхшы халык. Вот шушы картинканы ахырында ничек формалашкан? Русияне җиңелгән, Крымская война. Һәм шуның өчен Русияне Европада җиңелгән, ну җиңәргә кирәк бер җирендә. Кая шушы җир? Кавказ, Шамилне, Шамил дәүләтне бетергәннәр, Казахстан һәм Төркестан. Һәм шуның өчен хезмәттәшлек чоры бетте. Һәм кеше мелла буларак, зур сәүдәгәр буларак, Бухара йөртүче буларак ул Арта Азиягә барган, ул кайткан, ал да гөл. Акча да бар, мәктәп дә бар, мәдрәсә дә бар. Ә хәзер башлана яңа чор. Һәм беренче вот без әйтәбез Мәрҗани турында. Мәрҗани турында, по-моему, бер ай элек булган программадыр, таяна ноктасы, Кешедән сорыйлар, нәрсә Мәрҗани ясаган? Кем кеше? Атаклы кешеләребез бер кешегә, ул Мәрҗани белән бер тапкыр да шөгыльләнмәгән, аны Мәрҗани дигән премиясе биргәннәр, безнең Фәләк фәннәр академиясе җавап бирми. Ә нәрсә Мәрҗани бик яхшы аңлаган. Әгәр гади кеше, аны авылда уже урыны юк, ул башка урынга бара. Ул татар элитасына керә алмый. Нәрсә килеп чыга? Беренче вариант, ул чукына. Булган Сахибгирей, так сказать, Ахмаров, менә дигән Ильминский эшләгән, ә Ильминский зур оста булган, ул ничә тел белгән, ул бөтен телләрне белгән, көнчыгыш телне, гарәп, татар, фарсы телне. Ул аны показательный итеп чукындырган. А, так сказать, а соңра башлаган яңа процессы. Уже православный түгел, революционерлар. Революционерлар атеистлар. Вот Рафик абый бит язган диссертацияне, кандидатский Галимҗан Ибрагимов. А Галимҗан Ибрагимов Нахый Исәнбәт фәнни атеизмның әтиләре татарлар арасында. Тәмәрчәни бик яхшы язган, бик яхшы аңлаган. Ул Хөсәен Фәезханов бергә эшләгән. Хөсәен Фәезханов Питерда, Петербург университеты, Мәрҗани Казанда калган. Казан ны, так сказать, кул астында. Шундый белгечләр булырга тиеш. Алар и татарча да белә, алар урысча да да белә, фарсыча да, гарәпчә дә һәм көнбатыш телләрне. Шундый кеше булганмы? Аны аларны Исмәгыйль Гаспралы ике канатлы кеше дип атаган. Мисал өчен, Газиз Губайдуллин. Французча да булган, немецча, немец телендә булган и, так сказать, так сказать, Казанда Мәдрәсә кеше буларак ул фарсы, гарәп, бөтен төрек телләрне белгән. Һәм Садри Максуди шулай ук ул рушдия дәрәҗәсендә укыган, аның итисе мәдрәсәндә, һәм шулай ук ул Франциядә укыган, укыткан, так сказать, мөселманнар арасында беренче профессоры Сорбонна булган. Вот Мәрҗани бик яхшы аңлаган. Ильминскийга тиң элитасы булмаса да, без урыслашып барабыз. Һәм совет заманасы, вот мин һәрвакытта әйткән идем, Аяз Гыйлязовны укыгыз, Аяз Гыйләҗевне. Алтын тешле, алтын балдаклы, совет почмагы, квартирасы бар, дачасы бар, машинасы бар, но җан югала. Совет заманасы мин әле, так сказать, Хәтергә минем дә бар. Күпме урыслаштыру бара. И действительно кеше әйтте, мин белем алган, мин квалификацияле кешесе, минем дә нинди гаеп бар? Динне югалткан, милләтне югалткан. Менә дигән кеше. Һәм һәм яңа чор, вот яшьләр белми, без аны хәтерлибез, олы буын, урта буын, таркалу башлаган. Совет чорының таркалу. Нинди зур проблема. Казан шәһәрендә 500 мең якын татар булган. Бер генә мичет. Чаллыда башында вообще мичет булмаган. Чаллыда, Әлмәттә бер мәдрәсә, бер мәктәп булмаган 60 еш буе. 60 ел буе. И кеше оештыра башлаган. Ну шундый ук проблема. Нигә гарәп йогынтысы шундый көчле булган? А, не, так сказать, кем ул совет чорының белгече? Ну, туган теле татар, авылда туган, аның теле татарча. Балалары шәһәрдә тоску туган, алар татарча да аңлыйлар. Оныклар әйтә, мин күпме балалардан ишеткән. идем, Зачем мне ваш собачий язык? Шундый бу әйткәннәр ачыктан ачык, Казанда да, Чаллыда да. Но әмма ләкин шушы белгечләр алар совет белгечләре гына булган. Инглиз теле әз-мәз топикны маташып сөйләшә алмый, нотык яса алмый. Алар гарәп, гарәп фарсы теле вообще сүз дә юк. Без нигә бик бәхетле? Чөнки безнең хәзерге вакытта яшьлегебез Алар бүтән дөньяга баралар, алар инглиз теле беләләр. Ну, мөселман элитасы, хәзерге бүтән дөньясы, әгәр кеше бара, так сказать, зур дәрәҗәле конференциясе, мисал өчен, Минниханов утыра, Лавров утыра, УИС рәисе утыра, так сказать, так сказать, нотыкны башлаган, биш-алты җөмлә гарәпчәдә, сонра ярты кеше наушникта утыра, ярый бетте дә китте, инглизчәдә сөйләшеп башлаган. Но әмма ләкин алар гарәпчә дә беләләр. Һәм шундый ук проблема безнең өчен тора. Мин ничә кеше белән сөйләшкән идем, мин әйткән, ал да гөл, безнең мәктәпләребездә татар теле бар. Но кеше, вот бер кеше ул Израиль дәүләте буенча бик яхшы белгеч Ирина Леоновна Звегельская, аның кыз фамилиясе Булышкина, то есть татар, так сказать, каны булырга тиеш. Ул әйтә, Айдар, А нинди сыйфатта шушы мәктәпләр? И килеп чыга, Казанда Камәрия Зиннуровна Гарахман, Аль-Нагюль Мәрҗани гимназиясе. Башкортлар, башкортлар булмаган районнарда гимназия бар. А кая безнең татар гимназияләре? Кая безнең сыйфатлы югары йортлар? Вот сүз бара, кадими мәдрәсәдә ике кимчелек булган. Берсе, ул даже богословиедә тулы белем булмаган. Карагыз, алар сонра Бухарага барганнар, Меккага барганнар, Каһирга барганнар. Так сказать, Риза Фәхреддиннең фикере, Зыя Камалинең фикере, тулы цикл үзенең Расулиядә, үзенең Хөсәениядә, үзенең Мөхәммәдиядә булырга тиеш, татар телендә. Һәм карагыз, Мөхәммәдия мәдрәсә, кем алар? Бакый Урманче. Кем аны белән чагыштыра була? Карин Тинчурин турында без сөйләшәбез, Сайдаш сөйләшәбез, Һади Такташ, хәтта Муса Җәлил Ул җәдиди мәдрәсәнең продукты. Потому что без, без яхшы беләбез, ул сугышка хәтле графоман шигырьләре язган, ике шәһәр арасында яшәгән, гер шәһәрдә аны булган хатыны, ничә сөяркә булган, а Моабит дәфтәре, нинди көчле мөселман традициясе, бу бөек, действительно, Мәрҗани бөек шагыйрьгә булып әверелде, мөселман тамырына таянып. Совет тамырына түгел. Вот шундый зур сорау та. Безнең президентыбыз Минниханов бик матур әйтте. Гарәпчә дә камил бе, ой, татарча да камил белергә кирәк, русча да камил белергә кирәк, инглизчә дә камил белергә кирәк. Әмма ләкин перестройка вакытында бик яхшы бер шигырь бар, Начни с себя. Вот әгәр син Мәскәүгә барасың, Тәрҗемәсез. Яшьләр инглизчә дә белә. Вот минем улы, улым ул айтишник. Аны инглиз теле проблемалар юк. Ул карый BBC сериалларны, ул IT прогламмаларны яза, ул белә инглизчә дә язарга кирәк. А нинди сыйфатлы про, а нинди сыйфатлы хәзерге вакытта белән бәйләнгән продуктлар без ала бирәбез. Безнең яшьләребезгә нинди продуктлар? И получается все, так сказать, Гыйләҗев безнең классика без битте. Кем? Вот хәзер Тукай премиясенә кем выдвигаться иткән кешеләр, ну извините, порнография дешевого уровня. Мин бер кеше турында, вот минем хатыным әдәбиятчы, мин укыган идем, извините. Ничек без Галимҗан Барудины юбилей. Галимҗан Барудины Нәзарәттә Хамил хәзрәт нотык сөйли. Шушы ук вакытта Әлмәт татар театры килә, Һиҗрәт пьесасы буенча. Алар Галимҗан хәзрәтне күрсәтәләр, марионетка, Ибн Ладен кебек. Ул әфьюн сата. Ул укрыватель краденого. Вот мине дигән. Сезнең күршеләр Нижнекамский театры. Алар килгән иде ун кичә минем дәресләрем булган. Мина хатыным әйткән һәм күрсәткән. Тукай турында балалар өчен спектакль. Фоторәсемнәр Тукай турында. Без бик яхшы Беләбез Тукайны кемеләр, Галимҗан хәзрәт һәм бөтен Казан мичетнең имамлары. И шушы ук музыка, кака итеп җаннар биеп баралар, бу нәрсә? Бу сыйфат. Без, вот безнең күршеләребез башкортлар, без бик яхшы беләбез, башкорт зауральский тәбәнәк кара, так сказать, кара чәчле и практически кара йөзле. Өфәдә син барасың концертка, олы кеше, статный кеше, таза кеше, Салават Юлаев кебек. Ул баһадир, ул шагыйрь. Ә без олуг кешеләрне, без, без әйтәбез, без Галимҗан хәзрәтне хөрмәт итәбез, ә без аларны юк итәбез. Без Габдулла Тукайны хөрмәт итәбез, ә без аларны юк итәбез. Балалар өчен бала көлеп ята, аларга кызык шул. Так сказать, Тукай ул безнеке кебек, ул Гопник урамында, ул Җаннар белән дискотекага кебек. Урысларда шундый әйбер юк. Грузиннарда шундый әйбер юк, башкортларда шундый әйбер юк. Ә без нигә шундый иреклек бирәбез? Шуның өчен безгә сыйфатлы белем булырга тиеш. Чөнки кеше белергә тиеш. Акыйда замечательно, но әмма ләкин кеше килә, ул Бакый Урманченың образы аңлап та була. Беренче спутник, 57 нче ел. Бакый Урманче спутникны күрсәтә, но әмма ләкин ул Зөһрә кызны күрсәтә. То есть хәзерге вакытта ничек безнең хикәяләребезнең геройлары ничек хәзерге ситуациядә яши ала. Һәм ни кызганыч, вот бу әйбер мин әйтә алам. Вот, так сказать, мин 5 ел элек Газиз Губайдуллинның юбилее булган. Мин барган, ну, мин, так сказать, шушы кеше, так сказать, шушы кешенең исемнәре әйтә. Телеге юк, Рафик хазрат, Аллага шөкер, булмаган. Так сказать, тарих институтына барган идем. Газиз Губайдуллин турында конференцияне яштырырга кирәк. Җавап да юк. Мин уже җенләндем, яздым академик Виталий Вячеславович Наумкин, элекке вакытта, хәзер ул фәнни җитәкче, шушы вакытта Востоковедение институты Рождественка Мәскәүдә директоры булган иде. 5 минуттан соң җавап. Әйдә, Айдар Юрьевич, кил, мин булмасам да, оештырабыз. И вот Дмитрий Юрьевич Арапов бик яхшы нотык ясаган. Газиз Губайдуллин ничә тел белгән, күпме төрки халык турында язылган, күпме архивларда яшәгән, күпме китапларны язылган. Вот әгәр безндә Галимҗан Баруди кебек, Газиз Губайдуллин кебек, Бакый Урманче кебек кешесе булса да, без калабыз. Шейх бик яхшы әйткән, галимсез Әдипсез кеше халык үлә. Без алсак та, асарны алсак та, Риза казый Фәхреддин 100 ел элек шундый ук фикерне язган. Әгәр без шушы вот гопник, извиняюсь, так сказать, урам теленә, дәрәҗәсенә, так сказать, төшәбез. Мин һәрвакыт әйтәм, ике культура. Берсе гопниклар культура, ә икенче культура, югары культура. Ул Лобачевский мәдәнияте, ул Бакый Урманче, алар бер үк. Лобачевский күпме востоковедение өчен эшләнгән кеше, без бик яхшы беләбез. Вот менә шул. Вот 21 гасырның татары турында, так сказать, сорама, Нәрсә милләт синең өчен бирә? Сора, мин милләтем өчен нәрсә эшләдем? Нинди дәрәҗәдә эшләдем? Минем улларыма, минем балаларыма, оныкларыма сыйфатлы продукты татарчада бирә аламмы? Саклана милләт. Булмаса да, гафу итәм. Рәхмәт бик зур.